Киләсе музыкаль күчтәнәч Ямле Дөмәй авылына юл тота. 8 сентябрь көнне безнең гаиләбез өчен зур бәйрәм, зур тантана. Безнең өчен җир йөзендә иң кадерле, иң газиз булган, сөекле, яраткан кешебез. Гаиләбезнең алтын нигезе булган әниебез, нәнәебез Галимова Зөлфинә Габделхай кызы үзенең матур гомер бәйрәмен, 60 яшьлек юбилеен каршылый. Шушы матур гомер бәйрәме көнендә әниебезгә иң изге теләкләребезне җиткерәсебез килә. Сау-сәламәт бул, кадерле кешебез. Иң мөһиме шул. Тазалыгың ныклы булып, якты дөньяның рәхәт мизгелләрен генә татып, язмышыңа язылган шатлыклы вакыйгаларны Алла боерса, бергәләп каршы алырбыз. Безнең әниебез киң күңелле, ачык йөзле, бик ярдәмчел, бер эштән дә курыкмый торган, уңган кеше. Матур-матур гөлләр үстергә, бәйләм бәйләргә ярата, аш-суга да бик оста. Пешергән ашлары ашап туйгысыз, һәрчак телеңне йотарлык була. Кадерле әниебез, әтиебез белән мине һәм сеңлемне җил яңгыр тидерми, сөеп, кадерләп үстерделәр. Ләкин язмыш әниебезне иң ачы, иң авыр кайгылар белән сынады. 16 яшендә генә сылу кыз булып буй җитүче кызы, сеңлем Алия, фаҗигале рәвештә гүр иясе булды. Берничә айдан соң гомерлек юлдашы, газиз әтием Әдип Нәҗип улы юл фаҗигасендә вафат булды. Сынган, кайрылган канатлары белән әниебез юанычын тынгысыз хезмәттә тапты. Гомер буе колхозда эшләде. Механизация буенча бухгалтер, учетчы, диспетчер кебек җаваплы эшләрне ихлас күңелдән яратып, зур төгәллек белән башкарды. Хезмәттәшләре арасында ихтирам, хөрмәт казанды. Хаклы ялга чыккач та берничә ел фидакар хезмәт салуын дәвам итте. Бүгенге көндә әниебез миңа, улы Азатка, килене Зиләгә, яраткан әни, 3 анагына сөекле нәнәй. Бергәләп, матур итеп, күпләп мал-туарын, кыш-кыртын асрап, бакчасында җиләк җимешен молдан үстереп, булганна шөкер кылып яшәп ятабыз. Аллага шөкер. Рәхмәт сиңа, әниебез, безнең өчен җан атып яшәгәнең өчен, җылы карашларың, тәмле ашларың, яхшы киңәшләрең өчен. Барысы өчен дә мең рәхмәт сиңа. Киләчәктә җан һәм тән тазалыгы белән, имәннәрдә ныклы исәнлек, саулык белән, озын-озак гомер юлларыннан бәхет, уңышлар белән янәшә атлавын телибез. Әни диеп әйтер кешең булу, нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса, ортак була, кайгыларың булса, югала. Кешелекле бит син, изге җанлы, ярдәмчелсең, дуска, туганга. Синнән газиз кеше бармы икән? Без бәхетле, тик син булганга. Синең белән яшәү рәхәт безгә, әниебез. Син булганга дөнья ямьләрәк, бәхет, шатлык тоеп яшәр өчен безгә һәрчак әниебез син кирәк. Сине яратып, улың Азат, киленең Зилә, оныкларың Зәлия, Айзат, Нурия. Хөрмәтле юбилярыбыз, ямьле көзләр алып килгән матур гомер бәйрәмегез белән без дә сезне котлыйбыз. Улыгызның, киленегезнең, оныкларыгызның кадер-хөрмәтенә төренеп, аларның назлы карашларын тоеп, рәхмәтләрен ишетеп кенә озын-озак хәерле гомер кичерергә язсын сезгә. Зөлфинә Габделхай кызы. Зур бәйрәм